Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиев белән Туган як агрофирмасының Мәлләтамак авылы янындагы басуда очраштык. Туган яклылар биредә язгы бодай культурасын җыюга керешкәннәр иде. Безнең бүгенге көнгә район буенча 17800 гектарда урып җыю эшләре башкарылган. Бу барлык мәйданның 36%. Бүгенге көндә 36 мең тоннадан икмәк җыеп алды. Уртача гектар береме район буенча 20 центнер тәшкил итә. Безнең бүгенге көндә инде көзге культуралар һәм борчак культуралар урылып бетте. Бүгенге көндә язгы бодай һәм арпа культураларын суктыру эшләрендә эшли комбайннар. Туган як агрофирмасы басуында да 2 дистәгә якын техника эшли. Агрофирма белгечләрдә һәр даим механизаторлар янында. Агрофирма директоры Раил Җиһангировны да без басуда очраттык. Безнең агрофирма буенча 5500 гектар мәйданда уру эшләре башкарылды. Бүгенге көндә хәзер менә кирдек язгы бодай басуына, күреп торасыз. Уртача уңыш бу басуда инде безнең 20 центнер тәшкил итә. Уртача агрофирма буенча уңыш безнең 25-7 центнер гектарыннан пока бүгенге көнгә урып җыю эшләренә килгәндә инде без бүген 55% мәйданда зерновой культураларда эшне тәмамладык. Механизаторлар төшке аш вакытына туктаган арада аларны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Шаллы икмәге җәмгыяте генераль директоры Рафаил Юнусов, Шаллы икмәге идарәче компаниясе генераль директоры Эдуард Юнусов һәм муниципаль район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләделәр. Авыл хуҗалыгы язмышы шундый инде аның. Син уйлыйсың уңайга кирип битә дугайга дип инде халык шуңа күрә төрле елларын күрергә туры килде. Менә үткән ел шушы Мөслим районы 200 мең тонна ашлык җыйган иде. Быел аның яртысы булыр дип көтелә. Мондый коры елны да нәтиҗәгә ирешеп була икән дигән фикер бар инде менә. Кунаклар механизаторлар белән очрашып, хәлләрен белештеләр, аралаштылар, хезмәт һәм тукландыру шартлары белән таныштылар. Шулай ук алар белән бергәләп район мәдәният йорты егет-кызларының җыр-моңнарын тыңлап кунак булдылар. Төшке ялга тукталган механизаторларыбызга ял бик кадерле булса да, очрашу тамамлану белән алар комбайн, трактор, машиналары янына ашыктылар. Шул минутта бар техникалар басу түренә юл алды. Игенчеләребез өчен мондый көннең һәр минуты кадерле шул. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.